Ошо көндәрдә Аманат журналы хезмәткәрләре Разил Бикбулатов менән Миләүшә Байегетова Дүртөленең Назар Нәҗми исемен йөрөткән Башкорт гимназияһында осрашыу үткәрде. Осрашыу бик фәһемле булды. Аманаттар үзләренең фирма сәгатен, китаптар һәм журналдар бүләк итте. Ә балалар иһә үзләренең һәләтен сәхнәлә күрсәтте. Һин икмәкле туфрак, яшел урман, болын, тау, дала, йәнсезгә йән биргән, һин ут һәм һыу, һава һәм дала. Ватан, күлләр йөри, һорау бирәләр. Нимә ватан? Ватан, нимә? Бер карасам, һорай юктә. Әсәй нимә? Атай, нимә? Ватан синең әсәм туган ер. Ватан синең атам туган ер. Улар буе минем анамда, һәм канымдан сыгмай торган ер. Ватан синең атам һәм әсәм көйләшкән тел, туган телем ул. Шул тел аша яшәү күренә, тәрәлеген аскан ерем ул. Ватан синең урман шаулавы, урман шаулавы, миңа шул телдән. Ватан синең кошлар һайравы, кошлар һайрай, миңа шул телдән. Шул телдә берләшмәләр, сәскә ата, үсә хәйләр. Ата-баба ошо телдәли, бәйләшкән ошо ер менән. Ватан синең урман ите. Һәдикән егетләр булалар. Улар дөнья, ләкин беләмен. Уларда да башка дөнья бар. Дөнья гидем Рәсәй булактан. Балтимада күрдем Байкалын, Украина, Кавказ, Кубокануттар аша үтте Байканым. Бәләкәйме, зурмы, ватан бер. Шул бер булып яшәй күңелдә. Ватан, ер һәм ата-бабалар. Ул күрәсә, йөрәк дөнья. Alday olsanma, bunun eserimizin tavuğu, ana, kegede kuret kırarlar, keden ayım,